Жазлар жетті, қарлар іри башадылар, тұлыпларны ташадылар, киімсізлер иркін йөри башадылар, тонсызларға нұрлы күннер келді имди. Катар шаба табаннарны ял итәләр, шылтыр-шылтыр юлдан арбалар китәләр, тарантаслар, велосипедлар, кареталар, урамнарны чыгарлый бер-бер имди. Атқан туңған ағачларны хәзер кара, һәр берсе яшәреп яфрак яра. Бу урманнар бакча булыр бара-бара, һәр агачта сандугачлар сайрар имди. Җиде кат боз астында шихар бака, баткакларга, башыкларга бата-бата, куе камыш арасында бага-бага, бака-кака тиер имти. Шул бакалар яргышып кулдаша, берсе аңлашмыйча да кулдаша, әллә нәрсә киңәшәләр аңлаша. Ахры мамтык куганнар бунлар инде. Дарьяларда бозлар ага тау-тау булып, хауларда кошлар оча, болыт-болыт. И Ходаем, фазлың берлә көнне җылыт, үлгән дөнья яңа җаннар булсын имди.